Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырыбызның иҗат төркеме белән бергә безнең белән булган тамашачыларга матур көн, атна дәвамына җитәрлек күңел күтәренкелеге теләп калабыз. Бүген июль аеның 1нче көне. Җәйнең иң эссе һәм озын көннәре җитә. Халык сынамышлары бүген иртән томан булса, көн кызу булыр ди. Ә менә бүгенге көнгә кереп калган кызыклы һәм тарихи вакыйгаларга бергәләп күз салып китик әле. 1 июльдә Россиядә истәлекле, рәсми рәвештә билгеләнмәгән булса да, сугышчан хәрәкәтләр ветераннары көне. Бу ватанны саклау буенча үз бурычын үтәп, төрле сугыш һәм кораллы бәрелешләрдә Россия өчен сугышканнарның барысын да искә алу көне. 1751 елның 1 июлендә Франциядә дөньяда беренче энциклопедияның беренче томы дөнья күрә. Париж китап басучысы Луи Бреттон ул вакытта күренекле философ һәм язучы мәгърифәтче Дени Дидрога уникаль эшне оештыручы булу үтенече белән мөрәҗәгать итә. Бик риза булып, Дидро энциклопедияга 25 ел гомерен багышлый. Бүген кояш нурларыннан саклый торган кара пыялалы күзлек көне. Беренче караңгы линзалы күзлек 1200 елда Кытайда барлыкка килгән дип санала. Ул чорда Кытай хөкемдарлары шәхси мөнәсәбәтне күрсәтмәс өчен карар игълан иткән вакытта күзлек киятырган булган. Республикабызның 3 театры бу көннәрдә чын тантана мизгелләре кичерә. Алтын битлек театраль премияга төрле номинацияләрдә Камал театры, Әкият Курчак театры һәм Кариев исемендәге яшь тамашачы театр лаек булды. Чын күңелдән котлап, иҗади уңышлар теләп калабыз аларга. Җәй айларында да мәдәни учакларыбыз эштән туктамый. Галиәскәр Камал исемендәге театр Чаткылар музыка фестивале уздырырга җыена бит әле менә. Шәрык клубы мәйданчыгында булачак иҗади чара турында без студиябызның кунаклары, театр артисты Айгөл Шәкүрова һәм Камал театры оркестр администраторы Алсу Нуртдинова белән сөйләшербез. Кызлар, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Хәерле көн, исәнмесез? Мин сезне чын күңелдән, сезнең йөзегездә театрны лаеклы зур премия белән тәбрик итәсем килә һәм инде әлбәттә барлык иҗади уңышларына теләп калам. Әле менә бу мизгелләргә без сөйләшү ахырында әйләнеп кайтырбыз. Хәзер әйдәгез сүзебезне фестиваль турында башлыйк. Беренче тапкыр шундый музыкаль фестиваль уздырырга җыенасыз. Әйе, безнең беренче тапкыр оркестрыбыз менә шушындый музыкаль фестиваль уздырырга җыена. Ул безнең ачык һавада Шәрык клубы комплексында узачак. Аның вакыты да үзгә. Кичке сәгать 9-да башлана. Нигә алай куерга булдык вакытны? Кешеләр менә эштән кайткач, үзләренең үй эшләрен эшләп бетергәннән соң ачык һавага чыгып, рәхәтләнеп, ял итеп кайтсыннар өчен ашыкмыйча салмак кына менә шушылай җан рәхәте алыр өчен шундый форматта ясарга булдык без аны. Ул безнең 5 көн дәвамында дәвам итә, 10 июльдән алып 14 июльгә кадәр һәм һәр көн үзенчәлекле, бер-берсенә охшамаган төрле, мәсәлән, беренче көн безнең ачылыш көне, анда безнең үзебезнең Галиәскәр Камал театры артистлары, сандугачлары җырлаячак һәм дә инде чакырылган кунаклар ул безнең эстрада җырчылары булачак. Икенче көн безнең камерный форматта, анда чакырылган коллективлар, шулай ук үзебезнең оркестрыбызның солистлары булачак, менә аерым-аерым кичкенә коллективлар. Өченче көне безнең балалар коллективы, анда бары тик балалардан гына булачак концерт. Татарстаныбызның, Казаныбызның иң талантлы балаларыннан, анда хореографиядә, вокалда, инструментальныйда, театрда барсы да кергән. Һәм дә инде 4нче көне, ул безнең 4нче көне классик спектакль Башмагыма багышланган. Бу Башмагым белән безнең Данир Соколов җитәкчебез күптәннән янып йөри иде. Һәм менә җитәкчеләребез шундый нәтиҗәгә килде. Нигә әле без чыннан да Башмагымны куймыйбыз. Һәм әлбәттә инде без аны спектакль форматында әлегә әзерләп өлгерә алмыйбыз. Ул безнең яңа сезонда булачак. Концертный вариантын без тамашачыларга менә 10 көнне тәкъдим итәчәкбез. Һәм дә инде 14 июль көнне ул безнең Чаткылар фестиваленең
ябылу концерты булачак. Монда Татарстаныбызның, шулай ук Питер һәм Мәскәү консерваторияларында укучы талантлы яшь композиторларны күтәрү, аларны халыкка таныту форматында эшләнелгән инде. Оркестрыбыз менә шушы яшь талантлы композиторларыбызны халыкка тәкъдим итәчәкләр. Шулай ук махсус кунак безнең Илүсә Хузина булачак. Оркестр солистлары белән дә чыгышлар булачак дип әйттегез, димме? Ул артистлар, шул артистлар, солистлар буламы инде? Менә сез ни рәвешле катнашасыз анда, Айгөл? Кем булып чыгыш ясыйсыз? Сүзне шуннан башлап китәсем килә. Без менә оркестр белән берлектә күптән түгел генә әле эш итәбез дип әйтим. Бер 3 ел элек менә безнең яңа дирижерыбыз килде, Данияр Соколов. Безнең өчен махсус вокал укытучысы алдылар. Безнең белән берлектә эшләр өчен ул безнең Райда Игламовна. Ул хәзер бераз авырый, аңа саулык, сәламәтлек телисем килә. Менә шуннан соң без эшли башладык берлектә. Һәм безнең беренче концертыбыз ул Рөстәм Яхинга багышланган булды. Әле дә хәтерлим беренче концертыбызны. Мин ышанам җырын җырлыйм. Үземнең аягым калтырый башлады. Мин концертта кыска гына итәк кигән, кыска дип инде кыска түгел. Аяк асты күренә торган күлмәк кигән. Аяк калтыраган күренеп тора инде. Аягым калтырый башлады теге әкрен генә. Мин аны җырлыйм, туктатмакчы булам. Ул тагын катырак теге селкенә кебек. Туктатып булмый, һәм теге туктатып булмый төсле иде. Шуннан соң мин җырлап чыктым беренче концертны. Әни белән сөйләшәм телефон аша инде. Менә концерт булды. Шундый борчылдым, шундый калтырап чыктым. Кешегә күрсәтмәскә кирәк бит әле дип әйтәм инде әнигә. Әни әйтә: "Кызым, ди, синең артыңда ди шул кадәр кеше сиңа ярдәм итеп утыралар, уйныйлар. Шул кадәр кеше, музыкантлар уйный, дирижер иң мөһиме, режиссер, синең коллегаларың, артистлар. Ничек син борчыла аласың?" Нинди акыллы киңәш биргән, субханалла. Менә шуннан башланып китте инде безнең, һәм ул безгә шул кадәр ошады, бигрәк тә безнең дирижерыбызга, безнең театр коллегаларыбызга да. Үзегезгә артистлар белән эшләү кайсы ягы белән кызыклы? Алар бит чыннан да профессиональ җырчылар, башкаручылар түгел. Нинди таләпләр куясыз менә алар алдында? Тамашачыга нәрсә җиткерергә телисез менә бу артистларны катнаштырып? Тамашачыларга беренче чиратта безнең театрыбызның артистлары, алар менә нинди Бер сүз белән әйтер әле. Менә минем иң яраткан сүзем ул. Менә ул беренче концертта Рөстәм Яхин әйткән сүзләр бар. Театр артистлары җырчы артистлар шикелле көчле тавышлары булмаса да, алар җырның мәгънәсен, төп фикерен тирәнрәк җиткерә беләләр. Шуңа күрә Рөстәм Яхин театр артистлары белән эшләргә күбрәк яраткан. Менә сиңа сорауга җавап. Артистларыбыз нинди талантлы, алар ничек менә җырны Айгөл әйтмешли, уйнап тамашачыга тирән мәгънәсен җиткерә алуларын күрсәтәсебез килә менә тамашачыларга. Шуңа күрә дә менә төрле форматта эшлибез һәм бу тамашачы моны бик яратып кабул итә. Шуңа игътибар иттем, фестивальнең программасында аерым балалар өчен бер көн. Менә шул аның исеме дә бар бит әле хәтта ул көнеме? Алмаш балалары көне дип атала музыкаль. Монда нигә без ул көнне багышларга булдык балаларга? Чөнки күрсәтәбез килә, безнең Казаныбызда нинди талантлы балалар бар икәнлеген, безнең оркестрыбыз балалар белән төрле концертлар оештырганы бар. Монда ул көнне безнең оркестр булмый, бары тик балалар коллективы гына. Алар барсы да шундый талантлылар. Менә алар хәзер каникуллар булуга карамастан, бу тәкъдимне ишеткәннән соң шундый кабынып киттеләр. Алар шуны хәтле борчылалар, ул көнне зарыгып көтәләр.
үзләренең ял менә аларның ял каникул икенче планга күчте, чөнки алар үзләре тели катнашырга. Айыл, ә менә әйтегез әле, Алсу бит инде оркестрның эшендә эшлиме, һәм ул үз оркестрына аерым бер бәя бирә. Ә менә сез оркестрга, оркестр турында әйткәндә менә нинди матур сүзләр белән әйтер идегез, нинди бәя бирдегез? Даниярны гасыкланганыгызны аңладым инде. Юк, Даниярга гына түгел, мин бөтен музыкантларга, менә безнең оркестрда булган барлык кешеләргә рәхмәтем чиксез. Алар һәр вакыт безгә ярдәм итеп торалар. Без артистларны, алар безгә яраклашалар. Безгә менә без мәсәлән бит инде җырлаганда дөрес үк җырлап бетермәскә мөмкин без. Алар безне Гафу итәләр сезне димәк. Әйе, мин шаккатам, чөнки менә мәсәлән шәхсән мин үзем, минем музыкаль белемем юк. Мин ноталарда белмим, гафу итегез. Мин ничек әйтим? Ипләтә авыр димәк сезгә. Менә бар Станиславский китабында шундый бер сүз бар, любитель. Татарча ничегрәк була икән ул? Үзешчән буларак идем. Һәм менә без менә райдигламны эшли башлагач инде, әлбәттә, ноталар белмәсәм дә колакка салына нитеп теге без бара яңгырышка кабул итәбез. Алсу, ә менә сез оркестр турында, үзегезнең оркестрыгыз турында нинди матур сүзләр әйтер идегез? Алар барсы да шундый тырышлар. Менә безнең оркестрыбыз кай вакыт ялда итмиялар. Гел кайдадыр чыгыш ясыйлар, менә кайда гына чакырмасыннар, юк дип әйтмиләр, баралар, уйныйлар, шундый барсы да яратып, менә тамашачы янына яратып чыгалар. Әле менә аларның бит инде общий репетициялары була иртәдән, анда сәгать 9-да башлана, 14-тән 00-дә бетә дигәндәйме. Аннары шушы репетиция беткәннән соң алар бит әле һәрберсе аерым калып, аерым шөгыльләнәләр. Көн булсынмы, төн булсынмы, менә алар гел репетицияда алар белән аралашкач инде өйдә дә алар шөгыльләнәләр сөйләү буенча. Төнне килергә мөмкин шундый берәрсеннән бер музыканттан төн уртасында сообщение. Менә бу партитурада монда нәрсә дип дөрес микән, менә монда нәрсә дип төшеп калган атрасы дип. Көн-төн иҗат итәләр, кайныйлар шуның белән. Шуңа күрә дә бик тырышлар. Оркестрда күпме кеше сезнең? Безнең оркестрда ул көндә арта, безнең көндә арта. Хәзергесе вакытта 31 кеше дип беләм мин оркестрда. Ялгышырга да мөмкин. Без шокка. Алар безнең кечкенә симфоник оркестр буларак инде хәзер үстек. Моңа кадәр алар 16 булганнар, хәзер менә 31 кешегә арттылар. Яңа театр ачылгандан соң тагын да артырбыз дип көтәбез. Чөнки зур концертлар бирер өчен зур состав кирәк. Алдан әйткәнемчә, мөхаҗирләргә әйләнеп кайтыйк әле. Сез анда катнашкансыз, шулай бит мин дә ул спектакльне карадым, искиткеч яраттым мин аны. Шунсы әзрәк кенә борчый дип әйтәсем килә. Әлеге спектакльгә тамашачы бик йөрми икән. Менә сезнең фикерегез ни өчен шулай? Ә бит бу бик каты мәгънәле, уйландыра торган, зур зәвык белән куелган сәхнәгә. Бикчентаев Фәрит әфәнде шул кадәр аны яратып сәхнәләштергән, ул күренеп тора. Ничек уйлыйсыз? Миңа калса, бу булганчык елларга гына кагылмый, гомумән бик күп безнең театрда шундый уйландыра торган фәлсәфәле спектакльләр бар безнең театрда. Шуңа тамашачы бик аз йөри. Миңа калса ул күбрәк кеше менә көн дәвамында арый, һәм ул театрга бераз ял итергә киләдер дип уйлыйм инде. Булганчык еллар спектакле ул бара 4 сәгать диярлек бара. Тамашачы әле бәлки әзер түгелдер андай спектакльләр. Фәлсәфи уйландыра торган спектакльләргә, әйме? Безнең хәзергесе вакытта, әгәр сизгән булсагыз, тормыш вакыты агымы тизрәк бара.
элек ул салмак булган булса, хәзер тизрәк бара. Аннары соң без күпләребез гел телефонда һәм халык гел теге соцшелтәрләрдә утыра. Анда нәрсә безгә тәкъдим итәләр? Ул кыска видеороликлар, шуны карыйлар һәм ул халыкта башланган клиповое мышление. Шуңа күрә дә авыр, зур фәлсәфи спектакльләрне алар авыррак кабул итә. Театр бу очрактан нишләргә тиеш кызлар? Менә бу тамашачыга ияреп шушындый көлдерә торган юмор рәвешендә генә спектакльләр эшләргәме? Әллә инде уйландыра торганнарын да куярга кирәкме? Юк, безнең театрның төп вазифасы ул халыкны спектакльдән соң менә аның вазифасы уйландырырга тиеш. Ул безнең татар телен, динебезне, гореф-гадәтләребезне, культурабызны саклау өчен бит инде театрга йөрибез. Театрның төп вазифасы шул да. Шуңа күрә дә театр ул менә тамашачы фикре белән генә яшәргә тиеш түгел. Киресенчә, бу спектакльләр булырга тиеш һәм тамашачы миңа калса киләчәк, ләкин аның өчен җитлегергә күпмедер ниндидер вакыт аралыгы кирәк. Тамашачы киләчәк, карыячак, булачак. Һәм инде тамашачыларга тагын бер кат менә бу музыкаль фестиваль турында искәртеп китик. Безнең 10-14 июль дәвамында Татарстан 8 урамы буенча урнашкан Шәрык клубы мультимедийный комплексыбызда беренче тапкыр Щеткалар дип исемләнгән музыкаль фестивалебез үтәчәк. Искәртеп үтәсе килә. 5 көнен әгәр дә менә сез 5 көн дәвамында кайсы спектакль концертка барырга икән дип баш ватасыз икән, безнең 5 көнлек абонементлар да сатыла. Шуңа күрә рәхим итегез, без сезне көтәбез. Бик матур һәм кызык булачак. Ә менә әңгәмәгә йомгак ясап, Данияр Соколовның бу инде оркестрының баш дирижеры, ул әйткән сүзләрне укып китәсем килә. Татар композиторлык мәктәбенең иң күп классиклары үзләренең юлларын нәкъ Камал театрыннан башлаган ди ул. Без бу традицияне дәвам итәбез һәм тамашачыны бай милли музыка культурасының үсеп килүче йолдызлары белән дә таныштырмакчы булабыз. Бу концертта әсәрләре яңгыраган композиторларның күбесе киләчәктә театр спектакльләренә музыка языр әле дип өметләнәбез ди ул. Без дә шул өметләрдә калыйк. Көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә Уңышлар телибез. Рәхмәт, бик концертларыбызга рәхим итегез. Рәхмәт, кызлар, рәхмәт. Сау булыгыз. Тапшыруыбызны матур музыкаль әсәр белән тәмамлыйбыз. Мин исә Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.